Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ehning şeplere, tatar yaşlara, alga varabız, birge biz buldurabız. Ruslan, biteme. Әлі тағын 25 бар. Yanlışasındır Ruslan, bir deli yaşını kadir yasadım. Yok Шолпан, мен бірде яңышмын. Сен 2-ден генә ясадың, мен сана бардым. Әлі аның ikisi de дұрыс булмады. Бүтән тренер булган булса, яңадан ясатыр. Яр әле Алланың ярдәме сиңа төшкән, мен кәефем яхшы. 11, 20, 25. Buldu, yasadım. Ярый, булды Шолпан. Тамашачылар белән исәнләшергә вакыт җиткәнгә генә мин синең әлеге хәйләңә күземне йомып торам. Һәм без башлыйбыз. Сәлам дуслар. Bugün biz sizni ko'rerga oyru şaşat. 6 saat davomida sizning bilan Ruslan. Һәм Шолпан. Topshir olib borga xarqasa. Нәрсә дисең? Boshlaymiz demaydi, boshlaymiz. Башлыйбыз. Ruslan, televizyon qarashing. Шолпан. Мен башлангыч сыйныфта укыганда физкультура укытучысына йөрәсем килмәгәндә шулай хәйләле идем. Ruslan, hozir bit bunda maktab da yo'q, o'qituvchi da yo'q. Тик менә хәйлә табып торучы ялкау укучы бар. Ruslan, ardım. Sen менен көне буе әллә нәрсәләр таләп итәсең. Мин җәй буена шуны кадәр сүтелмәгән идем әле бер тапкырда. Шолпан, син миңа берничә көн элек әлеге сүзләрне яздың. Менә карап ал әле игътибар белән. Җәй менә Руслан, җәй беткәнче үземне формага китерергә кирәк. Зинһар өчен минем тренировкаларны контрольга ал. Һәм хәтерләсәң, мин синең тренировкаларны контрольга алырга сүз бирдем. Ruslan, мен фикерімнен кері қайттым. Бик зор рәхмәт сиңа, хәзер минем тренерым булмасаң да ярай. Руслан, янда гына шундый тәмле кабартмалар белән бер кафе күрдем. Иди киттек шунда. Шолпан, тукта. Шулай ук син язган хат. Менә дәвамын ука әле. Менә үзең уку үзең. Руслан, спорт белән шөгыльләнмәскә сәбәпләр таба башласам, мине тыңлама. Руслан, иди алса тренировканы иртәгә күчерик. Монда бик кызу бүген. Юкла инде Шулпан, монда бер дә кызу түгел, бик шәп рәхәт һава. Ә менә Гөлназ дөрестән дә бик кызу җирдә булды. Ул әллә миңа әйтмичә җылы иләргә киттеме? Юкла инде ул бары тик биләргә генә барып кайта. Ә анда чыннан да хәзер бик кызу. Карыйбыз алайса. Карыйбыз. Дуслар, сез видеозны карасыз, ә без синең белән Шулпан дәвам итәбез тренировканы. Киттек, ялкауланма үзеңнең сүзең. Bir indikirtelerge de koramışa bu yıl Dizgi Biler Jilde indi 9. tapkır Selahat Biler Forum uzat. Onun bu yılғы özünçəligi olda bulsa bilim biru programısı. Çünkü sen üzüne türlü sıfatlar alıp dağında komillikке amtılasın. Әлі бұғына түгіл, forum komimen özünçəlikli. Onun nişi uzanı turunda hazır siz barısında bileceksiniz. Сәләт миңа үзенең мөхите белән ошый. Бушыннан да үтә торган мөхит. Шикиннәк менә монда мин яңа дуслар таптым. Сәләт ул бер зур тату гаилә. Сәләт ул ашларга ярдәм итә. Сәләт минем өчен ул мизгел, күк, йөрәк, дан, шигърият, Сөләйман. Минем өчен сәләт ул могҗизаны китә дөрестән дә, чөнки һәрбер бала монда килгән үзенең төрле якларын, үзенең сәләтен ача ала. Сәләткә аның иң кызу нуктасы Биләр форумга үзен тагын да үстерергә теләгән сәлкешләр бара. Чөнки монда аның өчен барлык шартлар да тудырылган. Бу елның үзенчәлекле укыту программасы аерым игътибарга лаек. Бу ел һәр дәрестә яшьләр үзләрендә ниндидер сыйфатларны камилләштереп, идеаль супергерой булырга омтылды. Моның өчен алар белән форум дәвамында танылган спикерлар эшләде. Нәтиҗәдә иң актив җирсәл кеш бүләкләр белән кайтып китте. Әлеге форум үзенең кызыклы чаралары белән дә дан тота. Мантыкны ныгыту өчен нәрсә кайда кайчан уены, спорт ярышлары, иҗади чыгышлар, dance battle, шаяннар һәм тапкырлар фестивале – булар барысы да форумның төп бизәкләре булып тора. Форумның тагын бер искиткеч бизәге ул да булса яңа гына эшен башлап җибәргән Сәләт Live студиясе. Монда төрле кызыклы кунаклар белән очрашулар, әңгәмәләр, иҗади чыгышлар барысын да күрергә мөмкин.
Алай гына да түгел, форумда онлайн буласыгыз килсә, шулай ук бу сезнең өчен менә дигән мөмкинлек. Форумның тагын бер үзенчәлеге ул да булса аланнарның бер-берсен сәламләве. Хәзерге вакытта форумда булган 7 алан башка аланнарга һәм үзенең сөрәннәрен тәкъдим итте. Сәләт Ознакайнырга кышкыра! Сәләт Ознакай! Безнең тату алан! Безнең тату алан! Безнең креатив алан! Һәм без! Сәләт бирәр форум ул иң кызу форумнарның берсе. Алар быел сәләттә 6 булачак. Калганнары турында сез әле белерсез. Биләрдә очрашырбыз. Пока-пока. Шулпан, менә бит, берничә минут эчендә мин сине биләргә дә алып барып кайттым. Яңа кешеләр белән дә таныштырдым һәм дә инде ялда иттердем. Шуңа күрә хәзер дәвам итәргә бик шәп вакыт. Руслан, туктайын, минем дә зәрәк басып торыйк әле. Менә сәләттәге җылы атмосфера, дуслыкны, татулыкны күргәннән соң, минем сине якыннанрак беләсем килә башлады. Минеме? Якыннанрак? Син башыңа эссе суктым әллә? Юк инде, Руслан, уйлап кара. Без синең белән ярты елга якын бергә алып барабыз, ләкин мин синең турында элементар әйберләр белмим. Мәсәлән, Мәсәлән, син яраткан төсең нинди? яшел. Аха. Кичкенә вакытта инде мультфильм карарга ярата идем. Ниндидер ташбакалар, ну, погоди, һәм дә инде чипидәй. Син күбрәк карбыз яратасыңмы, яисә кавынмы? Шулпан, нигә син юк бар сорау белән башымны катырасың? Әйдә, ахыргы сорау. Ярар, әйдә соңгысы, аннан соң тренировка. Ярар. Менә үткәннәргә кайтып булса, син нәрсәгә күбрәк игътибар бирер идең? Дөресен әйткәндә музыкага. Минем тормышымда күбрәк музыка булса, миңа бик шәп булыр иде. Алайса Наиләнең видео язмасын караганнан соң, сиңа чыннан да бик шәп булачак. Карыйбыз. Барыйбыз. Сәлам дуслар, Шаян өзенең зур проектларын дәвам итә. Балалар өчен музыкаль фестиваль Сәйлән 2нче сезонга тавыш бирүне ачып җибәрде. 2нче сезонга хәтләйдәгез Сәйләннең беренче адамнарын искә төшерик. Başı kazak kızına, ham kiregim tuzuna, kara kaşım güzelim, özgelene üzegim. Мен башыр болды. Көзгем улбасула. Тембр. Балдеть. Bir күрәсем килә, үзәк өзелеп тора. Әйдәгез әле беренче сезонда җиңү яулаган Миләүшә Закировадан Сәйлән турында һич кишерешләрен белик. Сәлам. Мин Сәйлән проектының беренче сезонының җиңүчеләренең берсе Миләүшә Закирова. Миңа бу проект бик ошады, чөнки ул миңа бик күп тәҗрибә бүләк итте. Иң мөһиме, мин анда күп талантлы балалар һәм артистлар белән таныштым. Сезгә киләсе сезонның катнашучыларга мин әлбәттә уңышлар һәм үзегезнең җырларыгызны бик шәп итеп башкаруыгызны телим. Тавыш бирүгә килгәндә, беренчедән сезгә Шаян ТВ сайтына керергә кирәк һәм теркәлергә. Теркәлер өчен минем кабинет темасына басасыз һәм бөтен чыккан мәгълүматны тутырасыз. Башта исем, аннары электрон почтагызны, туган көнегезне, телефон номерыгызны һәм 2 мәртәбә пароль җыярга кирәк. Һәм сез сайтка теркәлгән буласыз. Шуннан соң тавыш та биреп була. Аның өчен баш биткә керәбез һәм Сәйлән логотипына басабыз. Монда 2нче этапка узган барлык катнашчылар. Тавыш биргәнче сез аларның чыгышларын тыңлый аласыз. Ошаганына тавыш бирәсез һәм монда күпме тавыш бирелгән икәне күренә. Шулай итеп, бәлки сезнең ярдәмегез белән дөньяга яңа йолдыз барлыкка киләчәк.
Шулпан, син нишлисең? Син бит тамашачыларга бик шәп эффектив күнегеп күрсәтәм дигәнең. Син нишлисең мине? Руслан, тынычланма. Гафу итегез, мин сезнең тик торуыгыз акмаучы олаган икән. Син тагын тамашачыларга теге вертикаль рәвештә йокларга да өйрәтсәң иде. Руслан, мин Тадасаны ясадым. Нәрсә ясадың? Тадасаны. Ул йогада иң төп һәм мөһим күнегүләрнең берсе. Беренчедән, аны эшләгәндә бөтен организм эшли, ягъни энергия аяктан алып башка кадәр пешә. Һәм инде икенчедән без аны эшләгәндә безнең ички хәрәкәтебез турында уйлыйбыз. Бигрәк дөньядан артта калганмын икән мин. Тагын нинди мин белмәгән шундый җиңел күнегүләр бар инде. Хәзер мин сиңа сөйләрмен. Спорт белән шөгыльләнү сәламәтлек өчен генә файдалы түгел, шул ук вакытта ул һәр вакытта трендта. Билгеле инде пандемия вакытында бик күп заллар ябылу сәбәпле күпләр спортны пауза куеп торды. Хәзер алар ачык, ләкин барыбер кайберләр анда шөгыльләнергә бик курка. Һәм бу очракта нишләргә? Әлбәттә, безнең ярдәмгә безнең яраткан дустыбыз телефон керәчәк. Спорт белән шөгыльләнү өчен хәзерге вакытта кушымталар бик күп. Ләкин яшьләр арасында иң популяр булганы һәм минем иң яратканым ул Nike тренинг дигән кушымта. Без аны телефонга йөклибез һәм кичкенә генә регистрация узабыз. Әлеге кушымтада бик күп тренировкалар бар. Һәм без хәзер, мисал өчен, җиһазлар дигән җиргә басабыз. Минем үзем белән күргәнегезчә берендә җиһаз юк, шуңа күрә мин без снаряжения дигән җиргә басам. Һәм мәсәлән, минем йөгерү алдыннан шундый кичкенә зарядка ясасым килә. Мин шунда басам, һәм әлеге тренировканы безгә телефонга йөклисе генә кала. Һәм дуслар, шуңа игътибар итегез, менә шул йөклибез дигән сүз өстендә әлеге тренировканың авырлык дәрәҗәсе күрсәтелә. Һәм сез аңа кадәр спорт белән шөгыльләнмисез икән, әлбәттә инде башлангыч дәрәҗәне сайларга онытмагыз. Сведение локтей перед собой. 30 секунд. Костяшки пальцев у висков. Ләкин инде бик авыр тренировка үткәреп, сезнең кинәт хәлегез бетсә, яисә инде күз алдыгызда караңгыланса, кан басымыгыз күтәрелсә, гадәттә кешеләр эшчәнлекне туктатып торалар. Әлбәттә, бу бик дөрес, ләкин инде тизрәк арада сез үзегезгә хәл кертергә телисез икән, сезгә менә бу торышта ятырга кирәк. Һәм дуслар, шулай бер 2-3 минут ятканнан соң сезгә бик тиз арада хәл керәчәк. Һәм аннан соң күп иттереп шикәр салып, лимонлы чәй эчсәгез, тагын да яхшырак булачак. Шулай ук спорт белән шөгыльләнгәндә тренировкалар гына түгел, су эчү дә бик мөһим. Әлбәттә, ул бик җиңел кебек кенә тоела, ләкин нигәдер һәр вакытта да су эчәргә кешеләр оныталар. Онытмас өчен нәрсә эшләргә соң? Без янә дә телефонга махсус кушымта йөклибез. Ул Water Time дип атала. Анда кергәч без үзебезнең организм, үзебезнең сәламәтлек турында бераз гына информация кертәбез дә, бу кушымта үзеннән үзе сезгә күпме литр су эчәргә кирәклеген сезгә күрсәтәчәк. Һәм шулай ук һәр сәгать саен, моны үзегез сайлыйсыз инде әлбәттә, сезгә су эчәргә искә төшә торган хат, ягъни уведомление киләчәк. Дуслар, әлеге кушымталар сезгә спорт белән шөгыльләнергә ярдәм генә итә. Иң мөһиме ул үзегездә теләк булу. Бүгенгә минем шулар иде. Спорт белән шөгыльләнергә онытмагыз. Рәхәт тә сиңа. Күптәнрәк шулай эшлисем калган. Хәтта бу паркның матурлыгы күземә күренә башлады. Шулпан, менә су. Якында гына кибет булмады. Әллә кая йөгереп барып киләсе булды. Мә, ишеп ал, хәл кереп китер. Хәлмәм. Керде, хәл, рәхмәт. Туктале, Шулпан, син кулыңда кабартма түгелмесең? Син мине су артынан җыракка җибәрдең, миннән башка пончик ашар өчен. Юк инде. Руслан, ни әйтәлесең аңа? Машина бензинсез йөри аламы? Юк. Менә бу пончикта минем өчен шундый бер бензин булды инде. Ярайды торабыз, хәзер миңа хәл керде, хәрәкәттә бәрәкәт диләр. Мәсәлән, минем хәзер бисем килә. Шулпан, менә һәр күпме энергия тупладың, шуны кире чыгарып бетерәсең киләме инде? Син хаклы. Минемчә, иң беренче тапкырга бию белән бәйле булган берәр нинди сюжет карасак та бик җитәрлек булыр. Үзебез бигән кебек булырбыз. Ялайса, тизрәк карыйк.
Дуслар, сәлем, сәлетлі, жай дәвам ите. Һәм минем тиремдә хәзер иң текә коллективларның берсе Жасмин. Сәлем! Без сезгә биләрдән кайнар сәлем җибәрәбез. Һәм кызлар, егетләр, әйтеп китегез әле. Сезнең коллектив ничек һәм кайчан барлыкка килде? Безнең коллектив 2001 елда барлыкка килде. Һәм безнең әле руководитель Миләүшә Фаритовна ул основатель була һәм алар беренче составта булган Жасминның. Шуннан жазып чыккан. Ярый, аңлашылды. Әмма Жасмин дигән исем гомумән кайдан барлыкка килгән? Алар бергә утырышып уйлаганнардыр. Әзгә ошыймысың? Әйе. Үзгәртерегезме? Юк. Ярый, шундый Жасмин тәмле исләр килеп тора ди. Ярый, сез бит инде мәктәптә укыйсыздыр. Юк, кайберләбез, менә студент, кайберләбез мәктәптә укыйбыз. Уку белән иҗатны ничек бергә алып барасыз? Көндез укыйбыз, кич белән биюдә бик уңайлы. Аңлашылды. Менә сезнең коллективның иң яраткан бию юнәлешләре нинди? Күбесенчә без татар биюләрен бийбез, кайбер чакта лирик һәм военный биюләр. Әлегә менә конкурска артбиләр форумга нинди номер белән килдегез? Военный һәм татарский. Бәлки татар биюен бергә өйрәнеп карарбыз. Әйдәгез. Мин дә хәзер Жасмин коллективының бер өлеше. Шулпан, без синең белән бүген бик шәп тренировка оештырдык. Хәтта үзем дә ардым сине көйләп җөреп дөресен әйткәндә. Бер сорауга җавап бирә алмыйм. Нинди сорауга? Нигә дип син кинәттән спорт белән шөгыльләнә башладың? Әллә тагын Инстаграмдагы блоглар күреп мотор сүрәтләр күрдеңме? Мин сиңа әйтәм, Шулпан. Инстаграмдагы мотор сүрәтләр чын барлыкка туры килеп бетмиләр алар. Руслан, ышанда түгел. Минем ял итәргә барасым килә. Мин әле һаман да ышанычымны югалтмыйм. Ял һәм спорт, моның нинди бәйлелеге барсың? Үткән елларда чит илләргә китер алдыннан мин 1-2 атна алдан гел ППга кирип, клуб иттереп кардио ясыйдым. Аннан ял вакытында минем күңелем нәрсә тели, шуны ашар өчен. Һәм шуңа күрә хәзер мин үземне шул атмосферада, ягъни руслар әйтмешли, чемоданный настроениедә кебек хис итәм. Шул кадәр ялга барасың киләме ди? Бик. Шулпан, әйдә булай эшлибез. Толияның видеоязмасын карыйбыз, ул сиңа бик шәп уикенд күрсәтәчәк, инде анда сәяхәттә булачак. Аның өчен сиңа ППга да керергә кирәкми, инде физик күнегүләр белән дә шөгыльләнергә кирәкмичә. Бары тик игътибар белән генә әлеге видеоязманы карарга кирәк. Һәм син сәяхәттә буласың. Карыйбыз. Сәлем, син белән татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Толия ышандырып әйтә алам. Минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Хәтерләсәгез, узган атнаны без Оршада очрашкан идек. Димәк, бу атнаны да танышуыбызны дәвам итәчәкбез. Гына шәһәрдә булсаң да, аның үзәгендә булып кайтырга мөһим. Һәм Орша да искәрмә түгел. Биредә хәзерге моментта ремонт барса да, үзәк искиткеч матур. Узган атнаны гына шәһәребездә менә шушындый үзенчәлекле фонтан барлыкка килде. Сез балалар аша үтеп керә алсагыз, үзегез дә монда булып кайта аласыз. Әйдәгез, кыйнабызмы? Алайса мин үзем киттем.
Орша бикбаны деп ертілген әлігі бина күплерінің иқтибарын жәлеп ете. Әлігі монара бейік отан сұғышыда хәлек болған оршалылар хірметіне әтсілген. Хәм оршалылар шәхәр бойынша экскурсияны нәпне мұнда башларға тәқдим етелер. Чөнки сіз аның үстіне мінсәгіз, оршаны уш тібінде кібігі көрәшәксіз. Балалар белән бергә килер өчен менә дигән урын ул әлбәттә җиңү паркы. Биредә танк макетлары һәм матур гына фонтан утыра. Әлі бірнеше ел элек кенә монда ташландык бушлык иде, ә хәзер искиткеч гүзәл Казан су паркы. Һәм биредә оршалылар гына түгел, ә бүтән якын районнарда торучылар да ял итәргә ярата. Кызганычка каршы, әлеге монда су кыйнырга ярамый, ләкин орша халкы пляжның ачылуын бик нык көтә. Айрыша менә шушындый эссе көннәрдә. Ләкин биредә һәр вакытта кеше бар. Монда балалар минең кичен яшьләр җыела һәм шулай биредә яшь парлар үзләренең туй фотосессияларын үткәрә. Комлы ясалма күл тирәсендә агач басмалардан җәяүлеләр сукмагы, ятаклар һәм таганнар куелган пляж, амфитеатрлы зур булмаган сәхнә. Балалар өчен Бака күле янында хәтта зур кымлык урнаштырдылар. Пляж волейболы майданчыгы кыскасы бөтен яшьтәгеләр өчен дә уңайлы ял урыны. Оршалыларның иң зур горурлыгы ул әлбәттә танылган шәхесләр. Оршаның хәтта татар әдәбияты ватаны дип тә әйтеп була. Мәсәлән, Оршадан Габдулла Тукай, Гариф Ахунов, Мөхәммәд Мәгдиев кебек танылган шәхесләр чыккан. Ә инде безнең замандашларга килсәк, Оршадан Айваз Садыров, Гөлназ Сафарова, Илназ Бах, Илназ Гарипов, Рөстәм Закиров һәм бүтән бик күп төрле артистлар. Менә шулай дуслар, без бүген Татарстанның иң уңайлы шәһәре Орша белән таныштык. Ә киләсе район яисә шәһәр нинди булыр икән? Ничек уйлыйсыз? Чулпан, менә бүген эшләгән күнегүләрне син атнага 2 тапкыр гына булса да эшләсәң, инде 1-2 атнадан синең сының иң гүзәл кызларныкы кебек булачак. Алайса без синең атнага 2 тапкыр монда килә торган булабыз инде, шулай бит? Нигә без синең белән син үзеңдә шөгыльләнә аласың белән? Син бит минем тренерым. Дуслар, менә шуннан да кызлар артыннан күз колак булып тормасаң, алар бик тиз ялкаулар һәм тәмнә әйбергә тиз күчәләр. Шуңа күрә бергәләшеп спорт белән шөгыльләнегез. Тәмнә әйбер дигән ни дип ашарга? Пончик калды итәлем. Яра, туктата, дуслар, лошадка. Дуслар, бүген сезнең белән яшер толашында булды Чулпан һәм Руслан. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш. Әйдә, пончик аша. Min seni soylagan iteler, günlerden yok iteler. Hem jiller biz yürgen tarafta, araçlar jılısın tarafta. Min seni soylagan iteler, günlerden yok iteler. Hem jiller biz yürgen tarafta. Жыласын тората. Тората